Ознакай ветераннар советына 50 ел. Шул оңайдан Республика ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы аларны башкалага кунакка чакырды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Икмәк булса, җирдә була. Җырлы-җырлы ерак араларны якын итеп Казанга килгән Ознакай районы ветераннарының сәяхәте Игенчеләр сараеннан башланды. Кунакларны Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы рәисе Марс Әлиев җитәкчелегендәге вәкаләтле вәкилләр каршы алды. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров Ознакай районы ветераннары оешмасын бирегә юбилей уңаеннан гына түгел, аларның эшчәнлеге республикада үрнәк итеп куелганга да чакырган. Нәкъ менә Ознакайдагы эшлекле очрашуга баргач, ветераннар эшен күреп үзе тәкъдим итте дип сөйләде Миргасыйм Кәримов. Без алып килдек 43 кеше, алар бар да авыл хуҗалыгына бәйле кешеләр. Элекеге председательләр советы ветеранов, авылларның, менә алар бик матур итеп без эшлибез. Булабыз басуларда, менә 6-7 кеше без инспектора по качеству аталабыз инде. Шушылар белән нәхит без авылларда, басуларда йөрибез, тикшерәбез, замечания ясыйбыз. Бу вакытта нәхиттәк безнең эшне министр күрде һәм монда зур итеп кунакка чакырды. 43 ветеран арасында 41 ел гомерен авыл хуҗалыгы тармагына багышлаган. Агроном да, күмәк хуҗалык рәисе дә булып эшләгән Рудис Сәләхов та бар. Эш дәверендә ул Татарстан, Россия күләм ил башлыклары белән шәхсән очраша. Үземнең эшләү дәверендә 6 мәртәбә мин Тимер Шәриповичны кабул иттем. Премьер-министр Рөстәм Нургалиев аны 4 мәртәбә и министрларның 4-се Марат Утовичлар белән басуларда йөрдек. Калган министрларда бик әйбәт кенә килеп, һәр вакытта да безнең уңышларны күреп, районный семинарлар, республиканский семинарлар үткәрдек. Ознакай ветераннарының тыңгысыз хезмәте үрнәк нәтиҗәләргә китерә. Шуңа да күп кенә районнар Ознакайга барып та тәҗрибә туплый. Инде эшләүгенә түгел, матур итеп яши дә беләбез, уйныйбыз, җырлыйбыз. Безнең ансамблебыз бар, ветераннар ансамбле бар. Шулай ук бөтен бәйрәмнәрне дә ветераннарыбызны чакырып, менә 9 майда бик күңелле итеп үткәрдек 9 май бәйрәмен, җиңү көнен. Бик матур эшлибез. Мин үзем район советы ветераннарының члены. Тоже җыелышабыз, атна сайын безнең планерка була. Шунда эшләгән нәрсә эшләребезне обсуждать итеп инде районның бер мероприятиесеннән дә безне Миргасыйм Ильясович үзебезнең җитәкчебез калдырмый. Ознакай ветераннары белән Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының беренче урынбасары Наил Залаков очрашты һәм аларның эшчәнлегенә югары бәя биреп рәхмәтен белдерде. Ознакай районының мактанырлыгы бар әлбәттә, данлыклы сувенирлары гына да нитро. Очрашу барышында сораулар белән мөрәҗәгать итүчеләр дә булды. Аннары Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы рәисе Марс Әлиев кунаклар өчен Казан Кремле буенча сәяхәт оештырды. Бу оешма республикада булган оешма гына түгел, һәрбер районда бар менә шундый оешма, менә шул оешма аркылы без менә бу ветераннар турында мөмкин кадәр тырышабыз. Безнең авыл җирендә яшәгән ветераннарыбызга игътибар бирергә, әһәмият бирергә. Республика күләм ветераннар оешмалары үзара гел аралашып яши. Ветераннар советында газета чыгарам, безнең үзебезнең ветеран дигән газета бар. Ой сайын яңартылып тора. Ул элекке кебек стена газетасына ватман кагазга язу түгел, современный итеп компьютерда эшләп А4 форматында эшләнә торган газета. Бүген менә безне җыеп Миргасыйм Ильясович алып килде Казанга экскурсиягә. Ул безне шушылай ел сайын һәр вакыт бер җиргә алып бара. Узган елларда мен Арчага барган идек.
Ondan соң Башкортстанга, Туймазы районына бардык. Бүген инде менә Казанда. Казанның бүтән җирен күреп, рухланып, ondan кыш алып йөрибез. Но бер генә үкенечем калды, мин Хановның кабинетын күрәлмәдем. Районның шәкшәкле чаралары Фәридә Шайдуллинадан башка үтми. Бүгенге очрашуга да шәкшәкне ул пешереп килгән иде. Алай гына да түгел, калфаклар, шигүле алъяпкычлар да аның кулышы. Шәкшәк һәр вакытта да ул. Аңа шун җанымны биреп пешерәм мин. Җаным, бүген дә мин менә шушында үзебез килгән экскурсиягә килгәндә кунакларга шәкшәгем алып килдем. Азнакай районының ветераннар советы рәисе Миргасим Кәримовна районда белмәгән кеше юк. Алай гына да түгел, аны республика җитәкчелеге дә бик яхшы белә. Казанга берәр чарага бармый калса, Кәримов кайда дип сорамый калмыйлар икән. Зур рәхмәт Министерство сельского хозяйствага безне яхшы итеп трешайт итте, ипи тоз белән. Аларга зур рәхмәт, аларның эшендә мин уңышлар телим. Гомер буе авыл хуҗалыгы тармагында төрле вазифаларны башкарган Азнакай ветераннарының көне әнә шулай үтте. Мөршидә Җихан, Гөлнара Муллахмәтова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.